Олия. Ау, Олия biz hazır. Ромашкалар, uzun eller sekey. Estağfurullah. Драматично. Gülmem. Yok. Мына біздің режиссер Юрий. Turmuşumuzun apa. İyi. Сәлем! Сезне уеныбызда күрүгә шатмын. Таныш булыйк. Мин Олия, сезнең ярдәмчегез. Сорауларыгыз булса, миңа эндәшә аласыз. Хәзер мин сезгә барысын да аңлатам. Сезнең турында түбәндәге мәгълүмат таптым. Розана Хабибуллина, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры артисты. Илназ исемле ире, Сабир исемле улы, Иркә исемле мәчесе бар. Илназ Хабибуллин, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры артисты. Розана исемле хатыны, Сабир исемле улы, Иркә исемле мәчесе бар. Уеныбызны башлыйбыз. Миндә сезнең турында бик күп мәгълүмат бар. Шулай ук интернет киңлекләрендә кешеләр язган яки сез әйткән сүзләрдә. Бу сүзләрне үзегез турында дип уйласагыз, мин дияргә һәм лайк күрсәтергә. Сезнең турында түгел дип уйласагыз, мин түгел дип җавап бирергә һәм дизлайк күрсәтергә кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл бирелә. Сезнең җавапларыгыз туры килергә дә мөмкин. Hazırmı? Hazır. Min de hazır. Okey, Олия, biz hazır. Экранга игътибар. Etlikler бик күп булды инде ул. Itlikler bik күп buldu indi ул. Бу сүзне кем әйтте? Bu söz mиңа шо. Так, Мин. min түгел. Мин әйттем бугай, куяды. Экранга игътибар. Илназ, Илназ. Киләсе сүзләр сезнең социаль челтәрләрдәге постлар астында язылды. Кирфекләре. Һәр хатын кызның хыялы. Мин түгел. Миндер инде. Кемнең кирфекләре? Һәр хатын кызның хыялы. Ай, Игътибар. юк. Юк. Нәрсә? Социаль челтер. Мин әйтмәдем. Мин түгел. Ну, ярар ойса миндер инде. Бу сүз сезнең турында пост астында башка кешеләр тарафыннан язылган. Бу сүзләр кем турында? Мин түгел. Мин. Игътибар. Әйтеп торам бит. Пост астында язылганмы? Әйтеп торам. Син мине бутадың, Окей, Олия. Киләсе сүз постыгыз астында язылган. Жүләр. Ага. Мин түгел инде бу. Жүләр бездә берәү генә. Сол без шо. Дөрес җавап экранда. Күрәсеңме? Мин жүләр түгел. Yok, sen beni polday butап отырасың да чисты, я. Дәвам итик. Молодец, апайым. Минем турында инде бу. Минем турында миңа коман язалар син. Молодец, апайым дип минем апаларым. Апайым дип бездә генә әйтәләр, азна кайда. Шоймыны? Әйе. Так. Бу комментарий инде димәк, әйме, Окей, Олия. Әйе, нәкъ шулай. Әйдәле, окей, Олия, давай. Нәрсәле бу? Кемдә бу? Илназ инде. Молодец, апайым. Дөрес җавап. Бутны сахарны әрәм итте. Мин түгел. Син иттең. Кошан мин Исеңә төшер видеоны. Туктагыз әле. Окей, Олия, ярдәм ит. минем турында. Окей, Олия. Әйе, синең турында. Бу постны или кемнең турында әйтелгәнме бу? Окей, Олия. Комментарий кемгәдер багышланган. Окей, Олия. Бу минем турында. Илназга.
Ey, Розанна! Сен мені бұта бұтырасың мұнда. Миңа бағышланған. Сеңа бағышланған. Соң видеода бит сен салдың ул нені? Жоқ. Сахарны. Жоқ, сен. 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 Көрсетейін бе? Сәт. Қасуға. Ярар. Шаяртам. Дөрес җавап Илназ. Баба Нина говорит, что если человек не сладкий чай пьет, то ему есть что скрывать. Это старая примета, верная. Чираттагы комментарий. Yüzün баланыққа кебек. Менекідір енді. Мен Шекерім түгел. бала, ашаған. Ақшаған. Мен қортайтып бітірді, Розанна. Әмені ешәртіп бітірді. Ерім Илназ, рахмет аңа. Дөрес җавап экранда. Рахмет Илназ. Вербишне. Так. Окей, Алия. Соңгы сорау. Вампир. Мұнда бір генә қаны ішуші бар инде. Міне Ул ол. Илназ. Мен түгел. Сендір енді. Жоқ, мен қаны ішермін. А мен іші боламын. Сен менің қанымды ішіп бітірдің. Илназ! Ярар, ошан егенде ереме. Бай болсын дей. Сен болсаң ярар. Ха. Күлдердегез. Һәм дөрес җавап экранда. Рахмет. Міне мұнда ізі бар әлім ойында. Бүгін ертеңгіне ертеңгі шай урырына болды olan. Рахмет. Беренче турдан соң исәп. Розана 5 балл, Илназ 5 балл. Ай! Минем программада хата чыкты. Сезнең өчен берничә шәхеснең сурәтләрен әзерләдем. Ләкин хата аркасында аларны шәүлә каплады. Сезгә бу кешеләрне танырга кирәк булачак. Бер дөрес җавап 2 балл. Бу турда сез миннән ярдәм сорый аласыз. Окей, Алия. Кем бу сүзләрен ишеткәннән соң мин сезгә мәгълүмат бирәчәкмен. Әмма бу очракта дөрес җавабыгыз өчен сез бер генә балл аласыз. Уенны Илназ башлый. Так. Кім бұл? Так, окей, Алия, кім бұл? Кайчак аның озын колаклары үсә. Актер, сезнең белән бер театрда эшли. Булат Гатауллин. Окей, Алия, бұл Булат Гатауллин. Дөрес җавап экранда. Ну, әйтем бит. Құлақлар үсә. Үсә. Розана, синең чират. Ха? Мин әзер. Так, бума, бу. Пілеш, башлы кішіге шаған. Пілеш, аха. Ұзын ояқлы. Неге ерден бітемін сеңа? Олия ярдәм ит. Татарстандагы бөтен театралларның театралы. Режиссер. Төп эш урыны сезнең театрда түгел. Мин білдім. Окей, Алия, мин білдім кім екен. Афәрин, ләкин чират Розанада. Фәрид Бекчантаев. Ихтибар экранга. Орындықта отыра екен. Фәрид абай. Киләсе сорау экранда. Илназ. Бума. Мин білем бұғаймын. Мен де білем бұғаймын. Шешілер олым. Окей, Алия, бұл ғауға группасының солисті. Аскар. Соңгы җавабыгыз шушымы? Ихтибар экранга.
Ой! Байбулат. Алга таба дәвам итәбез. Рузана, Кем инде ба? Кем син? Хатын кыз инде бу явно. Эстрада микән инде бу? Театр микән? Окей, Олия, кем бу? ромашкалы җырчы. Гадәти булмаган күлмәкләрне ярата. Ире белән бергә җырлый. Ромашка? Мин бит эстрададан жырак киткән кеше. Ромашка? Нимәле? Ромашкалар, узын әллә нәрсәкәй. Гүзәл Уразова. Ихтибар экранга. Ниһаят. Син мине җиңеп барасың, что ли? Что ли? Алия, дальше. Ага. Мин белдем. Мин дә белдем. Окей, Алия, бу Асхар Абы Шакиров. Ихтибар экранга. Ике бал котлыймын, брат. Мин сине үзеп киттем багайны монда. Афәрин. Алга таба дәвам итәбез. Рузана, Бу. Мин беләм моны. Абдулла Кариев. Или юк, Тукай. Юк. Икисенең берсе инде. Юкмы, икисенең берсе түгелме? Илнас? Окей, Илнас. Мин сине бутарга аламагы, чөнки мин синең җиңүне теләмим монда. Шоймыны. Бу Абдулла Кариев. Ну, кемгә әйттең син моны? Окей, Олия, Абдулла Кариев. бәхәсләшә, хакыйкатьне таптыгыз. Икенче турның исәбе. Илнас 3 бал, Рузана 4 бал. Хәзер инде сезнең турында мәгълүматны мин түгел, сез үзегез бирәчәксез. Каршыгызда сораулар. Алар 3 төрле категориягә бүленгән. Шәхси тормыш, иҗат һәм фәлсәфә турында. Шәхси тормыш турындагы сораулар өчен сез 3 бал, иҗат турындагы сораулар өчен 2 бал, ә фәлсәфә турындагы сораулар өчен 1 бал ала аласыз. Категорияны шамалап сайлагыз. Уенны Розана башлый. Туктат, кара кызыл белән нителгән 3 бал. Бу Шуннан. опасный сорауга охшаган. Шоган. Мин менә урта мин алам 2 бал. Берәр рольның сиңа бирелмәгәне өчен үпкәләгәнең булдымы? Эскоям беләсең аны. Мин үпкәләгән бармы, юк икәнлеген? Не сөйлә барсында. Белмим. Бирелмәгәне өчен. Бирселәр бирәләр инде, уйныйбыз инде. Менә миңа бирселәр иде, мин уйнар идем дигән әйбер бар инде. Ләкин мин әйтә алмыйм теге түгел. Әйеме, юкмы? Чөнки мин хәтерләмим. Көләгән юкмы? Үпкәләгәнем? Юкмы? Юк. Окей, Олия, юк. Әйдиха. Ихлас җавабыгыз өчен рәхмәт. Уеныбызны дәвам итәбез. Ярар. Ярар, 3 бал булсын. Миңа Розанны узарга кирәк. Ох, син, шулмы син? Окей, Алия, 3 бал. Социаль сетьләрдәге кайсы видеогыз иң төгәл рәвештә чынбарлыкка туры килә? Моны искә төшерергә кирәк бит инде. Безнең ул видео иң популяр, иң күп булган миллионнар. Җыйган әйе. 3 миллион ярым не җыйды ул. Карау, просмотр. Карау була мине татарча.
3 миллион ярым просмотр жейді. Ол мәш шын барлыққа түгел күле. Ул безнең зарплата турында. Хезмәт хакы турында. 3 балл синеке. Уеныбызны дәвам итәбез. Розана, категорияны сайла. 3 балл. Таң юзарга булды инде бу. Көйді. Болада мәшеге аллергия килеп шыққан болса, мәшеден баш тартыр едім. Бұл менің мәшеге ауыр сұрау. Драматично. Кілмә, бұл реально ауыр сұрау менің үшін. Жылап үлер иде инде түннәр буе. Шуны. Юк, сен мәшін яратмайсың, что ли Яратам біздің? инде, яратам, сине де яратам, Сабирны да яратам. Вот. А ол менің бірінші балам, между прочим, Ирке. Бірінші қызыбыз біздің. Бик ауыр сұрау булды инде бу. Не? Ну, жавабын көтәбез. Yok, baş tartmaz idim, okey Oliye. Җавап өчен рәхмәт. Уеныбызны дәвам итәбез. Окей, Алия, 1 балл. Бүтін дүния театр, әкшілер, актерлар диләр. Син тормышыңда актермы, режиссермы? Менә безнең режиссер йөри. Тұрмышыбыздың апа. Йөрмәле башына әйләндереп Сабир. Біздің режиссер тұрмышыбыздың. Дүния ул шул нуктада театр. Ә мин бу спектакльдә актер гынадыр дип уйлыйм мин. Ә режиссер Розанамы? Режиссермы? Юк инде менә режиссер безнең балаларыбыздыр ул дөрестән. Чөнки алар авырса, biz дә авырыйбыз, аларның кайфлары әйбәт булса, biz дә сөенәбез, аларның уңышлары өчен сөенәбез. Шуңа күрә кемнең баласы бар, балалар режиссердыр дип уйлыйм мин. Okey Oliye, 3. Ye şubkalaşasızmı? Гадәттә кем аркасында? Так, ye şubkalaşабызмы без? Нәрсә? Мин күрсәтмәдем. Юк, без Һава алай. аркасында. Юк, алай үпкәләшмәйбез бит инде без, нәрсә син? Син нәрсә? Юк, үпкәләшү түгел бит инде ул. Ни, нәрсә дип спорлашып алу әз генә. Синең аркадамы? Менә синең аркада булды ул. Юк. Ә нигә минем аркада, менә синең аркада булды ул? Андый берләр юк бездә, инде. Юк. Юк, без ye şubkalaşмыйбыз. Окей, Олия, менә шул. Ye şubkalaşмыйбыз. Видеодагы сөлгене тормышта кулланмыйсыз. Шулаймы, Розанна? Дөрес кулланмыйбыз. Ул безнең тормыштан, ул видеолар безнең тормыштан алынмаган. Окей, Олия. Без күршеләрдән карыйбыз. Ahora que barraconche. Шын барлыкны ачыкладык. Дәвам итәбез. Илназ, сорауны сайла. Окей, Олия, 2. Кайсы ролеңне бик яхшы уйнадым дип уйлыйсың? Мин бер ролемә дә әлли-хәлли генә килмим. Бүтән ролемне җиренә җиткереп башкарам. Астагфирулла. Барсын да төбенә кадәр җиткереп уйныйм. Дип уйлыйм. Берне сайлау мәҗбүри. Шаймыни? Иң беренче ролем театрга килгәч. Рабит Батулланың «Кичер мине әнкәй» спектаклендәге Кирам роле. Эш бал, окей, Олия.
Turmush iптәшең сиңа бүләк иткән иң шәп бүләк нинди? Беренчедән мәхәббәт, әгәр дә финанс ягына килсәк, ул инде әлбәттә. Алло. Окей, Ория, телефон. Миндә булган мәгълүмат буенча чыннан да шулай. Җавап өчен рәхмәт. Дәвам итәбез. Окей, Алия. 3 балл. Кызганычка 3 баллык сораулар бетте. Окей, Ория, рәхмәт. Окей, Алия, 2 балл. Башка артист белән яратуны уйнарга туры килгәндә бер-берегезне көнләшәсезме? Көнләшәсең, конечно. Яратам бит мин аларны. Аларны. Партнерымны да, Рузанны да. Яллам. Яргенә юганы күз карашында, үтенүдә, ашуануда, яратуда һәммәсе бар бит. Менә гыйләдә тагын күземләге беткән бер шаһидә. Һәм Мансурның шәшен кузгатты. Көнләшәсең инде билгеле, ләкин адекват дәрәҗәдә. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Соңгы сорау икегезгә дә. Игътибар экранга. Хейтерларга ни әйтер идең? Сәлам әйтер идем мин. Хейтер булгач әйбәт бит җәмәгать. Ул синең статистикаң орта. Вообще блогер дигән кешегә хейтер дигән кеше бик кирәк. Так что хейтерлар күбрәк булса тагы да әйбәтрәк, конечно же. Но бездә никтер без бик тәртипле гаилә. Шуңа күрә бездә хейтерлар бик аз кызганычка каршы. Ну бар бит инде, бар бит инде. Бар, әйе. Нәрсә әйтик инде? Рәхмәт булганнары өчен. Сау сәламәт булсыннар, бәхетле булсыннар. Гаиләләренә тынычлык телибез аларның. Чын күңелдән. Сезнең турында мәгълүмат яңартылды. Бүгенге уенның җиңүчесе Розанна. Рәхмәт, окей, Алия. Уен өчен рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бүтән килмәмим мин. Сине бүтән чакырмаячаклар. Мин киләм, ничек тоямы?